Hürmetli televizor караучылар, bu minutlarda biz sizning qutlov xatlaridan tizilgan jırlı бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез һәм аның кысаларында бердән-бер qutlov хатын иясенә җиткерергә ашыгабыз. Bu дөньяда иң кыйммәтле нәрсә кеше гомере. Әле яңа гына мин яшим дип дөньяга аваз саласың. Кай арада инде аккан судай гомер үзенең олылыгын дистәләгән еллар белән билгелей. Кичкенә чакта һәр туган көнне шатлык сөенечләр белән көтеп аласың. Тизрәк үсәсе, зур буласы килә. Еллар узган саен адәм баласы үзенең туган көннәрен сабыррак каршы ала башлый. Артка борылып караган саен узган гомер юллары, истәлекләре күз алдына килә. Явлаштау авылында гомер итүче Госман да узган еллар, үтелгән юллар заяга узмаганлыгы, гомер күзләренә кергәндә җимешләр инде өлгергәнме, менә шуларны әкрен генә барлый башлый. Узганы да сизелмәгән бала чагын, яшьлеген искә ала. Госман Әхмәтҗанов Явлаштау авылында Сәүдә һәм Габделгази Әхмәтҗановларның беренче балалары булып дөньяга килә. Гаиләдә 4 бала, 3 кыз, 1 малайның абыйсы да, һәр ишталарга үрнәк күрсәтүче дә, ярдәм кулын сузучы да була ул. Башта Явлаштау 8 еллык мәктәбендә укый. Саба мәктәбендә урта белемне ала. Аннан шофер, тракторчы һөнәрен үзләштерә. Калинин колхозында хезмәт юлын башлап, склад мөдире булып эшли. Кичкенәдән шофер булып эшләүче әтисенең хезмәтен күреп үскәнгәдер, техника белән кызыксына, шофер булып эшли башлый. ГАЗ-66 машинасын егәрле егет. Бер көнгә 3 җиргә наряд бирелә. Соба, Казан, Чаллы. Эшкә китү таң белән булса, кайту төн уртасына туры килә. Кайчан кайтса да, гаилә аны ут сүндермичә көтеп тора. Озак еллар көзен комбайнда да эшли әле ул. Беренчеләрдән булып, Сабада оешкан комбайнчылар бригадасына кушыла. Югары хезмәт күрсәткечләренә ирешә. Бу хезмәткә яшьләрне дә иретә. Юлсыз вакытлар. ГАЗ-66 машинасына ул елларда эш күп. Язын, көзен басуга, игенче механизаторларга ашарга чыгара. Соңыннан озак еллар сыер савучылар, көтүчеләрне җәйләүгә йөртә. Машинасы һәр вакыт төзек була. Ватыла икән, төнлә ремонтлый. Чөнки иртәгесен иртүк юлга кузгаласы бар. Ирак юлларга да еш чыгарга туры килә аңа. Казан, Чаллы белән генә шикләнмичә, Свердловск, Пермь, хәтта Сочига да барып җитә. Техникага булган мәхәббәте сүрелми. Бүгенге көндә дә үз эшен дәвам итеп кешеләргә игелекле хезмәт итә. Аның турында узак сөйләргә булыр иде. Ләкин максатым Явлаштау авылында гомер итүче минем сөекле тормыш иптәшем. Әнигә яраткан ул, 3 кызына кадерле әти, оныгына яраткан дәү әти булган Госман Әхмәтҗановны туган көне белән котлап үтәсем килә. Кадерле без, сине туган көнең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, сабыр холыклы, мәрхәмәтле, эшкерсез, бала җанлы, улы йөрәкле, кадерледән кадерле бит син әтисе. Эшне җиренә җиткереп эшләвең, үз-үзеңә дә, башкаларга да таләпчәнлегең, төгәллегең, пөхтәлегең белән аерылып торасың. Сине матур бәйрәмең, туган көнең белән чын йөрәктән тәбрик итәбез. Алдагы тормышыңда сәламәтлек, җан тынычлыгы, якыннарыңның җылысын тоеп, куанычлы, бәрәкәтле гомер итүеңне телибез. Туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, аяз булсын. Гел шулай елмаеп, безне сөендереп яшә. Тигезлек белән балалар, оныклар бәхетенә куанып яшәргә язсын безгә. Алдагы гомерләребездә үткәне кебек бәрәкәтле, мул, имин булсын. Гел шулай кешеләргә кирәкле, якыннарга кадерле булып калырга язсын. Рәхмәт сиңа бу дөньяга туганыңа. Рәхмәт сиңа җылы сүзләреңне безгә бүләк итеп торганыңа. Рәхмәт сабыр булганыңа, авыр чакта кулың сузганыңа. Рәхмәт сиңа нурлы йөзләреңә,
яшәү кеше, өмет биргәнеңә, кадерлеләрем дип янып торганыңа, рәхмәт сиңа, рәхмәт булганыңа. Туган көнең, юбилеяң белән чын күңелдән сине котлыйбыз. Сәламәтлек, шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы теләйбез. Тагын бер ел өстәлсә дә сиңа, ул ел сине тагы да яшәртсен. Нурын сибеп көләч йөзләреңә гел шат итеп кенә яшәтсен. Котлы булсын туган көнең. Уңыш синнән бер дә китмәсен. Тормыш елгалары ташып аксын. Бәхет чишмәләре кипмәсен. Син бит безнең өчен кояш. Синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге картайма. Иң кадерле, якын кешебез. Туган көнең белән кадерле без. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Гәүһәрия. Бу теләкләргә әниебез, кызларыбыз Алия, Адилә, Айсинә, оныгыбыз Данир, кияүбез Дилүс, тода кодагый һәм барлык туганнар да кушыла дип нокта куела. Әлбәттә, без дә сезне ихлас йөрәктән туган көнегез белән тәбрик итәбез. Шатлыклары атканы бермәбе. Тормыш рәхәтендә, саулык бәхетендә, яшигәле шулай бергә.
Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенге көнгә булган тапшырулары шуның белән ахырына якынлашты. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Сау сәламәт булыгыз. Һәр көнегез куанычлы булсын.